Исәме дә аны. Исәме кызым, кайттың исән сауына. Әй, Аллаға шөкер. Нишләп йөрисең бакшада? Менә кызым, бәрәңге карыйм дип чыктым әле. Нишләп 12-сендә караган идем? Вагы бәрәңгеләр әйбәт түгел, яңгыр юк. Әлменә бүген карыйм нишләп үскәрме, юкмы? Юктыр, яңгырлар юк бит. Әйдә, алайса бергә карыйк әле. Давай, карыйк. Миңа да кызык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгүз билле. Менә хәзер нишә бәрәңге икәнен саныйбыз. Нигдә аны 12-се көнне алаларсың? Ул көнне бит бәрәңге карый торган көн инде икән дип әйтәләр, белмим. Оныттым, ничек дип әйтәләр инде аны. Бәрәңге шулай, бәрәңге карый торган көн ул. Кем белән кем ничек никен? Тигезләшкән көн мәлә. Әллә шулаймы? Шундый ирек. Оныттым инде әллә нәрсә көн диләр инде аны. Үзе болай бар ахырда, вакына. Бар, күрәсең ул бәрәңгесе күп икән. Ну, яңгыр булса була булган. Кара син бәрәңгенең асыл күплеген. Бәне. Нишә бәрәңге бар тәптә, әне. Кара әлі ғаләмәтті, кара әлі жүрегіне.